Я говорю, нету. Забыть не можешь уже. Камский поляны менә атомныйны кая төзибез диләр бит. Мин шуннан. Вот мин дә каршы аңа, конечно, фактически. Нәрсә өчен каршысыз? Каршы, ну, зәһәр, зәһәр бит ул бит. Без көрәшә идек күренми торган дошман белән. Күренми торган дошман белән көрәштек. Шуның өчен безнең статуста даже выше отечественной, это, инвалид Отечественной войны должно быть. Болай уйлаганда, дөресен әйткәндә. Шуның өчен көрәшәбез инде калган кешеләр. А льготаны тоже биргәне бирә, биргәне бирми. Әгәр дә безнең Татарстаныбызның уртасында шундый зур атомный станция төзелә икән, считайте, Татарстан бетте дигән сүз. Татарстан бетә. Аның бит инде аңар су кирәк. Су кирәк, турбиналарны әйләндерер өчен. Әгәр дә ул суны Камадан тыгалар икән, тарталар икән, аның бит инде отходлары чыга, каян да утечка була барыбер. Шулай бит. Утечка булдымы, безнең Иделебез, зур Иделебез агуланды дигән сүз, радиация дигән сүз. Мин моңа каршы. Анда менә кешеләр беләсезме нәрсә? Менә утыра курилкада солдат. Кешенең бите тартыла үзеннән үзе, аска таба сүрелә менә болай. Кеше эри. Кешенең тире, сөяктән аерыла, кешенең тиресе эри. Әгәр дә инде менә борынын бер якка борып куйса, борыны шулай кала. Күзен ачса, шулай кала, җан алмый. Ул аны тыймый үзе. Ә кешенең уже күзәнәкләре бетә, тире бетә, яшәү ние бетә. Менә мин армиядән кайттым, бер ни теш калмады. Тешләр бетте, чәчләр кыелды, чәчләр. И тешне менә аласың кул белән, кан да чыкмый. Тишеге кала, кан чыкмый. Тешне үзең сүрәп аласың. Менә шул дәрәҗәдә. Бер теш калмады, үзем алып бетердем.